Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина Дакар ралли марафоны җиңүчесе КамАЗ мастер командасы белән актанышка килде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тәкъдиме белән оештырылган бу очрашуга халык сайлаучысы Дакар 2021 авто узышы чемпионы булган йөк машинасына утырып сәяхәткә чыккан. Тулырак алдагы язмада. Быел гыйнвар айында Дмитрий Сотников җитәкчелегендәге КамАЗ мастер командасы экипажы Дакар ралли марафонында йөк автомобильләр арасында җиңү яулаган иде. Халык үз геройларын танып белергә тиеш. Очрашуда мәктәп укучылары, технологик техникум студентлары катнашты. Чаллы КамАЗ мастер командасының 35 яшьлек пилоты Дмитрий Сотников Илгиз Әхмәтҗанов белән аралаштылар. Кем шүлләрен узган иң яхшы йөк машинасын карадылар. Кунаклар белән бергәләп фотосурәткә төштеләр. Россия Дәүләт Думасы депутаты район актив алдында закон чыгару эшчәнлегенең мөһим нәтиҗәләре турында сөйләде. Хатын-кызларны якынлашып килүче бәйрәм белән котлап истәлекле бүләкләр тапшырды. Birinci urunda devletimizin sosyal-iktisadi yükselishi, balalı hayırlarga, ülke, buğunğa, kişi ham o'rta biznesga yordam ko'rsatib burçlar. Районның төрле өлкәләрендә эшләүче җитәкчеләр халыкның бер чиран күп кенә проблемаларны күтәрделәр. Түки авыл җирлеге башлыгы Рамил Рудинов авылда яшьләр өчен спорт белән шөгыльләнергә спорт комплексы төзүдә ярдәм итүләрен сорады. Коммун сервис Актаныш җәмгыяте директоры Римма Кустова Совет чорында ук барлыкка китерелгән торак коммуналь хуҗалык системасын төзекләндерү буенча Россия программаларының кирәклеген әйтте. Балалар иҗат үзәге директоры Илнур Хуҗин Актанышта Дәүләт Думасы депутатына балаларга техник иҗат белән шөгыльләнү өчен кванториум булдыру тәкъдиме белән чыкты. Башкарма комитетының социаль агарту бүлеге башлыгы Альберт Мансуров авыл җирлегендә мәдәният йортларын төзекләндергәннән соң җиһазлау өчен дә федераль ярдәм сорады. Депутат очрашуда яңгыраган сорау тәкъдимнәрне өйрәнеп, проблемаларны чишү, хәл итү өчен Дәүләт Думасына федераль хезмәтләргә мөрәҗәгать белән чыгачагына ышандырды. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.